Кадермен достар, рәхәтләнеп сәхнәгә нәфис сүз остасы Розалия Зәкиеваны чакырам. Без аның белән заманында бергә эшли башлаган идек Рима Ибраһимова бригадасында һәм шушы ук Гапла Тукай исемендәге филармониядә озак еллар ул сәхнәгә безнең җырчыларыбызны һәм башка сәнгатькәрләребезне сәхнәгә чакырып торды. Бу инде менә шул шатлыклы минутлар миңа да эләкте. Мин аны бүген үзем чакырып чыгарам. Һәм бу дөньяда бик күп музыка кораллары бар. Аларның ниндиләре генә һәм нинди күләмдәгеләре дә булмый. Әмма ләкин менә бер инструмент бар, ул виолончель дип атала. Без музыкантлар арасында музыка телендә ул кеше тавышына иң якын инструментларның берсе. Менә шул инструментта бүген Татарстанның халык артисткасы Лариса Маслова уйнаячак. Ул безнең классик композиторларыбызның әсәрләреннән төзелгән композиция һәм әлбәттә инде алар берлектә чыгыш ясаячаклар. Каршылагыз. Татарстанның халык артисткасы Лариса Маслова һәм нәфис сүз остасы Розалия Зәкиева. Мәхәббәтнең нәрсә икәнлеген мин иртәрәк ахыр аңладым. Җырым береләнгән үсмер чагым, гашыйк булган чаклы таңнарым. Һәр язны мин сагынып көтеп алам. Сиреннәрнең чәчәк атуын, мәңге кайтмас, юка көтә күңел үсмер чакларның кайтуын. Ташулар да кайтыр, сиреннәр дә чәчәк атар. Һәр ел ни көтәм, яшьлек дусларымны күз алдыма китерәм дә кабат терелтәм. Очрашулар насыйп булса әгәр, искә алып еллар, айларны, мин кочаклар идем малайларны, кызларны һәм дустым Айдарны. Рәсемнәр дә инде таныкланган, килми инде сәлам хатларда, мөмкинлекләр юк шул кочакларга, сөйгән ярлар ятларда. Үсмер чакта истә калган, бердән-бере мине ташлады, сине яратканга күз атмыйсың, син яраткан сөйгә башканы. Күпләр өчен бу буш сүзләр иде. Күпләр мәхәббәттә уйнады, кемдер ул уенны дәвам итте. Айрылды узгач туйлары. Директорга сине чакырулар. Ромео, Таһир, кемсең син? Сөю имеш. Ташла, онот, укы. 14 яшьтә кем чынлап сөйсен? Кичер, Айдар, мин дә сине башта юри кылана дип уйладым. Тик соңыннан белдем, тик соңыннан. Җитди булган икән уйларың. Шул чагында сине аңламаулар, үзәгемне өзә әле дә, вакытлыча түгел, мәңгелеккә күңелеңә кергән икән Фәнүдә. Ул чакта без жан дус түгел идек, уртак түгел иде серләр дә, тик сизендем, кайчак Фәнүдәсе авырып килми калган көннәрдә нидер яза иде бездән качып. Мин партадан үрелеп карыйм, авыз ярам. Кинәт җанны били серле сүзләр миңа күренеп, ул яраткан сирен чәчәкләрен вакытлары җитми өзәлмим, сөйгәнемнең нурлы карашларын бер минутта күрми түзә алмыйм. Бу җыр иде. Айдар йөрәгеннән ташып, тулып чыккан җыр иде. Мин ышанам. Мин табынам җырга, димәк, мәхәббәт тә чын иде. Фәнүдәдән чибәррәк кызлар булганнардыр бездә мөгаен, әмма Фәнүдәбез барысыннан да якынлырак иде, мөлаем. Тамаклар аш, эсләр бөтен түгел, тәннәр затлы кием күрмәде. Нур балкышы иде Фәнүдәнең сирен чәчәкле ак күлмәге. Үзе гашык булган егет сыман, кабаланып, каушап, ашыгып,
арадашы булып Фәнүдәгә күпме сөю хаты ташыдым. Ә Фәнүдә ята, бик кечкенә, сары сандугачтай ояда. Хатны ала, укый, җавап бирми, битен каплый, сөйгә, ояла һәм озатта урыныннан торып рәхмәт дигән җылы сүз белән. Фәнүдәкәй һаман авыр сулый, терәлер ул айдар, түз беләм. Җавап табылмаслык авыр сорау, телгәлидер безнең бәгырне. Ничек соң без аны сакламадык? Ничек соң ул әле авырды? Сугыш елларының авырлыгын җилкәбездә татып өлгердек. Без качмадык. Ялан аяклардан авырлыкка каршы йөгердек. Искә төшер, бозлы суга батып, тездән йөреп язга басуны, 40 чакрымдагы бер колхоздан шәши урлыклары ташуны. Алмасак та китте безнең белән, үзе генә иде кызлардан. Безне малайларны дәртләндереп, бозлы судан барды иң алдан. Ул елны яз бикте, салкын иде. Иркә кышлар кире кайтмады. Фәнүдәнең сөйгән куаклары, сиреннәре шәшәк атмады. Көштән килсә, кояшларга кадәр салып илтер идек иңнәргә. Юк шул, Фәнүдәбез әкрен генә сула мендердә. Айдар сыпый аның чәчләреннән. Фәнүдә, Фәнүдә, тыйыла алмый кайнар яшьләреннән. Фәнүдә, Фәнүдә. Шул чагында Фәнүдәнең өзелеп әйткән ике сүзен ишеттек. Айдар ярата. Yıllar үтте. Дуслар иләнделәр. Күп яралар инде тезәлде. Сиреннәрен иртә җуйган дусны эзләмичә күңел түзәрме? Айдар исән. Мин уйлаган идем, яшьлек белән ара изелгән. Димәк, бергә чакны онытмаган. Сәлам хаты алдым үзеннән. Мин иләндем. Кыз да, малай да бар. Эшемнән тәм табып яшәвем. Тик сагынам мин, бик нык сагынам мин, яшьли сөйгән сирен чәчәген. Шул олы хис алга илтә мине, каютада рәсеме әле дә. Боз тауларын йырып, юл күрсәтеп, алдан бара кебек Фәнүдә. Күпме онытырга тырышсам да, юк, онытып булмады. Яшьли сөйгән сирен чәчәге салкын ясларда да сулмады. Фәнүдә дә сирен чәчәгедәй аз яшәде ямләп дөньяны. Ул гомеремнең язын гына түгел, көзен, кышларын да ямләде. Синең җырны мин үзгәртеп җырлыйм. Ал сиренле күлмәк, иртәләрдә имән киртәләргә кем элде, сөю дигән орлык яшәр өчен йөрәгемә минем күмелде. Хисем теләктәше, сердәш дустым, сине уйлыйм шушы минутта, атым бызваткычы штурманы Айдар Муллин. Сау бул, онытма. Һәр язны мин сагынып көтеп алам, сиреннәрнең чәчәк атуын. Мәңге кайтмас, юкка көтә күңел, үсмер чакларның кайтуын. Ташулар да кайтыр, сиреннәр дә чәчәк атар. Һәр ел ни көтәм, яшьлек дусларымны күз алдыма китерәм дә кабат терелтәм. Нәфис сүз остасы Розалия Закиева. Виолончель Татарстанның халық артисты Лариса Маслова.
Гафу итегез, бір-ике генә сүз әйтеп китәсем килә. Казан театр училищесында укыганда безгә Илдар абый Юзеев килде. Безнең аның белән очрашу булды. Һәм шунда ул менә әле бүген генә язып бетергән поэма диде. Асия апа, укытучыбыз Асия апа Хайруллина бу поэманы сорап алды. Бу поэманы безгә Розалия укыр диде. Бу поэма Сирень чәчәге иде. Бу вакыйгага 35 ел. Тагын бер серне ачасым килә сезгә бүген шушы якты, затлы сәхнәдән. Без Илдар абыйдан шунда сорадык. Без студентлар. Штурман Айдар Муллинның прототипы кем? Илдар абый шунда минем дустым, яшьлек дустым, иҗатташ дустым Әнгәм Атнабаев диде. Без бүген сезнең белән менә телгә алдык шушы сәхнәдә. Укытучым Асия апа Хайруллина сәхнә теленнән. Илдар Юзеев, Илдар абый, Әнгәм Атнабаев. Бу искә алабыз, аларга дуга булып ирешсен. Безнең әдәбият елы рухлары шат булсын. Сез әнә шулай матур иттереп, әдәбиятны яратып, сәнгатьне яратып тыңлавыгыз өчен, алкышларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Розалия Закиева.